Бүген безнең гаиләбездә зур бәйрәм. Безнең кадерле кешебез, сөекле әтиебез, тормыш иптәшем Фахразиев Ирек Зөфәр улы нәкъ бүген үзенең күркәм юбилеен 60 яшен билгели. Кадерлебез 1960 елның 22 апрель көнне Илеш районының матур табигатьле Бормаланып аккан Сөн елгасы буенда урнашкан Шәммәт авылында икенче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән үк эш сөяр, әнисенең һәм әтисенең ярдәмчесе булып үсә. 1981 елда армия сафларында изге егетлек бурычын үтәп кайтып, телевизор ремонтлау һөнәрен сайлап, хезмәт юлын башлый. Яшьлегендә иң шибәр, иң уңган кыз белән, Рәфидә Миннефат кызы белән танышып, 1989 елда туй уйнатып, Югары Ярки авылында дөнья көтә башлыйлар. Гаиләләрен тулыландырып, 3 сылу кызлары туа. Аларга яхшы тәрбия биреп, 3 кызларын да югары уку йортларында укытып, олы юлга бастыралар. Зур кызлары Эльвира, Ришат кияү белән гаилә корып, Нижнекамск шәһәрендә яшиләр. Уртанчы кызлары Эльмира һәм төпчек кызлары Гөлназ да үз һөнәрләрен табып, ямьле Казан шәһәрендә яшиләр һәм уңышлы эшлиләр. Хәзерге вакытта әтиебез Югары Ярки авылында яшәп, сайлаган һөнәренә тугры калып, менә инде 15 елдан артык Югары Яркидәге радио-телевизион станциясында намуслы хезмәтен күрсәтә. Эш сөяр, тырыш ул. Кайда гына эшләсә дә, эшендә аны хөрмәт итәләр, канәгать калалар. Кадерле кешебез, шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларың иминлектә, сау сәламәт булып, әниебез белән хәерле, тыныч тормышта гомер итүеңне телибез. Әтиебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Яшә әле бер дә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Иң изге теләкләр белән кызың Гөлназ, тормыш иптәшең Рәфидә, әниең Инсия, кызларың Эльвира, Эльмира, кияүең Ришат. Хөрмәтле Ирек Зөфәр улы Фахразиев, гомер бәйрәмегез, юбилеегыз котлы булсын. Язмыш сезгә язган иң бәхетле мизгелләр сезне әле киләсе гомер елларында көтеп торсын. Сәламәтлекнең ныклысы, корыч тайы белән, кадерле кешеләрегез белән бердәм булып, көчле рух белән тагын да гомер үрләренең биекләрен яуларга насыйп булсын. Юбилеегыз котлы булсын. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу
Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Eni bulgan yurtның бәхете зур, әти анда олы bir tirek. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Xudoy sizga uzun g'umr bersin, urab o'tsin ide qayg'ular. Bizning uchun duolarda bo'lgan, yariyali adriyani bor. Ani bo'lgan yurtning baxti zo'r, ati onda ulug' bir tirek. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Eni bulgan yurtның бәхете зур, әти анда улы bir tirek. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Bu dünyada ağırlıklar kurmi, yaşar için bizge siz kirek. Eti eni bizge siz kirek. Eni eti bizge siz kirek.